Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Сахапович, хәерле иртәләр. Менә бу авыл җирлегендә бит инде яшәүчеләр өчен Татарстанда берничә төрле программа гамәлгә ашырылып килә. Шуларның берсе фельдшер-акушерлык пунктлары, табиб амбулаториялары төзелешәйме. Менә шу программаның асылын искәртеп үтсәгез иде, ул программа бездә республикада кайчан гамәлгә керде? Хәерле иртә, хөрмәтле Татарстан кешеләре. Әйтеп китәсе килә, бу программа беренче звено сәламәтлек саклау селтәр звеносы программасы, ул кешегә бик якын программа. Ул именно теге авыл халкының медицина хезмәт көтү нәрсә буенча инде эшләнгән программа. Безнең гражданнарның тормыш сыйфатын күтәрүдә сәламәтлек саклау системасын модернизация зур роль уйный. Яңа модульле фельдшер-акушер пунктлары төзүдән алып төбәк югары технология медицина үзәкләре ачуга кадәр. Әйтеп китәсе килә, бу программа именно безнең президент Руслан Миңнехановның кушуы буенча 2012 елдан башланды и бүгенге хәтле аның востребованность бар иде. 2012 елдан башланды ул. Барлыгы әйтеп китәсе килә, шушы получается 5 елдан артык программа бар инде ул. Шул еллар арасында инде 2000-нан артык сәламәтлек саклау объекты ФАПларына исәпкә кертеп, матди техник базаны ныгыту буенча эшләр башкарылды. И әйтеп китәсе килә, 550 мең квадратный метр медицина мәйданнары төзелде һәм ремонтлады. Моңа керә ФАПлар тоже. Барлыгы ничә ФАП төзелде менә шушы программа? 2012 елдан, если ФАПларга керсәк, барлыгы төзелде 412 ФАП. И быелга 44 ФАПны көткәч, без уйлыйбыз, что декабрь ахырына хәтле 456 ФАП булачак. Быел 44. Быел 44 ФАП төзелә. Шуңа күрә мен пока отчетный период 2012 елдан 2013 елга хәтле период әйтеп китәм инде, анда 412 ФАП безнең булды үзе төзелде. Халык уже алар белән бик теге канәгать булды инде. Әйтеп китәсе килә, быел программа ул беренче селтәр саклау, сәламәтлек саклау селтәрендә 18 елда объемнар тоже тагын да күбрәк. 44 ФАП уже төзелеш хакимендә. Аның бүгенге көндә 33 уже төзелеп бетте, кешеләр уже пользуются. И калганнары декабрь аена хәтле төзелеп бетәчәк. Аның бар иң яхшы ягы, ул ФАПлар авыл җирендә иң теге кичкенә авылларда да төзелгәч, анда үзенә күрә бер культура үзләренә бар, анда әбиләр, теге яшь семьялар килеп үзләренең теге здоровьеларын поправить иткәндә, алар сөйләшәләр үзләре, анда телевизор да бар, анда утырырга скамейкалар бар, бөтен нәрсә бар инде. Шуңа күрә ул именно беренче селтәр звеносы бик теге матур, кирәкле эш дип әйтәм инде ул безнең программалар буенча. Менә ремонт ничегрәк, Илшат Сахапович, ремонт эшләре дә барасызмы? Ремонт эшләре тоже алып барылачак. Алып барыла. Менә шул 550 мең квадратный метрның анда керә хакырас ремонтланган поликлиникалар тоже ФАПлар да. Ул ФАПлар ремонтлау буенча алар элекке төзелгән ФАПлар. Бүгенге көндә алар яңа требованияларга, санитар нормаларга кирип баралар шул ремонттан соң уже. Ул яңа оборудование, яңа освещение, вентиляция системалары, шул нәрсәләр белән безнең ФАПлар үзгәрә, элекке төзелгән ФАПлар. Бүгенге ФАПлар төзелгән, алар инде автоматически теге заводта килеп китә модульный технология белән. Анда Азнакаевский энергомаш дигән завод инде аларны үзенең торакларында изготавливать итә. Шул буласы җирдә анда фундаментлар әзерләнеп куела заранее. Исполкомнар, безнең муниципалитетлар алар әзерләп куярга тиеш ул подводящие сетләрне, юлларны и фактически аның сборкасы да теге җыелуда тиз бара инде. Бер специальная бригада аны
бір атна ішінде жиі бітіре, аның тағын енді бір-екі атна ішлері бар, ішіндегі ішлеріне, литромонтаж ішлері, отделочный ішлері, соңынан да ол фактически келіп шыға бір современный объект. Оның бар екі варианты, айтып кетесі келе, кіші сауына қарағанда, шол населенный пунктларда 800 кішіге хәдлі кемде ешеген кішілері шол тұрақ жерлерінде, онда түзілі бірінші вариант, оның квадратный метрі 62 ярым квадратный метр. Населенный пунктларда 800-ден орта кіші болған жерлерде, онда түзілі 83 квадратный метрлі фаплар. Онда ол неше апшылы ойырылы, потому что кіші көп саны болған сайын, онда көп клиентлар келген может. Жоған көреттігі зона гостеприимстволарында өзгерешектігі оборудованы көбірек болайынды. Шошы екі фаплар, оның біріншісінің бәйесі шол 3 миллион тиресі келіп шыға түзуі, екінші тип фап енді келіп шыға 3,7 миллионы. Бұл фаплардың программасы ол именно келіп шыға ауыл жеріндегі именно якорный программалар. Оның түзілері барысында бюджеттан ақша шығарылы. Біздің кабинет местарының қорары білен ол ел сайын тендерларға өткеріп, через генподрядчик бойынша түзелешегінде ол. Хәм айтып кетесі келе, олға келіп барамында 2019 жылда да ол программа болашақ. Объемлары түзілушілері 18 жылдан кем болмайынды, шол 40-тан тересі болайынды келешекті. И бұл өңкінде комитетіміздің қорарлары шығу яғындайды. Біз ойлаймыз, что январь айларында тендерлар өткеріп, уже февраль айларында 19 жылда біз аны башқа шығарып, конкурсларының итогларын шығарып, генподрядчикін определетіп, шол ішлерін алып барышақ ізіне. Оқша турында сөйлей башладығыз, шушы фаплар түзілішіне барлығы көп ақша сарыф етілді. Ғумумен программа бойынша бұйыл һәм келесі елға көп ақша қаралған? Бұйыл қаралған 330 миллион, 44 фап, өзіңіз білесіңде. Бұлай, шол 12 жылдан бүгінгі қадлы, включая реконструкция, ремонтларына яңа түзілі где-то 2 миллион 980 миллион рублей бюджеттен ақша кірген. Онда Татарстанның бюджетынан основной доля инде кірайынды, а попутный софинансирование федеральный бюджеттан. Оның тармақлары кірәтірген көп инде, потому что, допустим, ауыл қожалығы министрлігі аларның бар өздерінің софинансирование, бар бұл дополнительный келіп шыға біздің көрімі программа бойынша яңа дополнительный фаплар. Соңғы көрі біздің міне бүтін тармақтан кірген ақшаларını санасақ, шол 2 миллиард 900 миллион хәдлі 5 жыл ішінде кірген медицина өткөсіндейді. Муниципал қазынадан да бөлінейінде? Муниципал қазына білен республика қазынасы ол біздің бір қаралады. Соңғы көрі бюджеттан қаралыға республикасы ол келіп шығайынды бары бір бюджет республики. Но мұнда айтып кетесі келе, шол сетлер вопросы, yollar вопросы, олар жерлер беру вопрослары, оформление земли, ол тоже кадастр паспортлары оформляйты, ол барысы ақша сұрайынды, олар барысы да исполкомнардан тұрайынды, муниципалиталардан екіншеткенде. Келесі елға 44 фап дейдіңіз, демек шулай 300 миллионнан артық ақша болашақ енді, тұтылашақ? Келесі елға тоған бір фап дополнительный, келешіған көрі барлығы бола 45 фап, 340-350 миллион шул тересі болайынды. Аның уточняющий фактылары бар енді, но шул 340 миллионында кем болмайыншыды, кем болмай. Міне ремонт турында да айтып кеттіңіз, бұл ғадетте неше елдік объектларға ясала ремонт? Міне қойшан түзілген олар? Олар көбісі түзілген бір 5-10 ел әлік. То есть аннан да... Фаплар бет ол, фаплар бет әлік түзілгенler олар капитальный строенларда, то есть кирпичный йортларда, бар панельный йортларда зданияларды бет әтіп кетесі. Шоған көрі бұл объектлар олар модульный технологиямен түзілмеген. Шоған көрі ондайынды нормальный капремонт келіп шығайынды. Полностью отдел кораблен, инженерия,
доп оборудование барысы бірге келіп шығайды ол. Бүгінгі күнде біз 12 жылдан түзей башладық фапларына. Олар модульный технология білен түзілі. Азнакаевский заводы, Нефтемаш, аны өзінің заводында модульдарын әзірлеп қоя заранее. И бұл модульдар непосредственно әзірлеп қойған фундаментларға итеп сборка барайды. Модульлі технологияны да мына қаңлатып кетсеңіз, ол тез эшләнә торган дип әйтергә кирәк миндә корылма дигән. Ол тез эшләнә торган технология, чөнки аның основной стеналары, төбәләре, җирләре, идәннәре барысы да уже заводта әзерләнеп куела. И оборудование унитазлары, допустим, светильниклары, они тоже заводта уже комплектуются, но оснастка до доведения нәрселерінде алар келіп шыға на объект, когда уже фапланы түзілгеш, ішінде бара оснащение медицинским оборудованием, какие-то элементы отделкалар келіп шығайынды, аларны бітірелер, андан соң пусканалашы ішлер келіп шығайынды, подключение келіп шыға, ол барысы бірге андан соң келіп шыға акты вода бұларға тиіш объектқа, шундан соң енді фапны ішке кіртелер, сондай разрешение ішке кірту үшін эксплуатацияға берелер енді. И шундан соң ғана фапны білен болашыға фапны можно кіші кіртерге, кішін сілемені өткерге шул қоласына кіртерге енді. Менә фаплар төзелешендә нинди төзелеш материаллары кулланырга дияргә була инде? Онда кулланыла бүгінгі күндә ең современные материаллар енді, высокотехнологичный. Во-первых, ол фапларның конструкциясы, анда сэндвич панельләре, ол трехслойный, тыштан ол профиля металлический енді, ішінде утеплитель теплоизоляционный, экологический, чистый, который соответствует всем нормативам. И андан соң іштен отделочные материаллары анда всевозможные ГКЛ-да может где-то полипропилен, шоушекелі материалларын түзілген отделочный материалдар, алар тоже уже готовы продаются, аларны блок белән кертеп куяр инде. Тиз жыела торган материаллар. Якынча ничә ел хезмәт итә инде мондай объектлар? Бу объектлар битне, бу объектларның срок службы ол вообще-то служителгә тиеш хотя бы 25-30 ел минимум. Но әгәр дә шул барым эксплуатация белән килеп чыкса, аны барыбер текущий ремонт белән эшкә кертергә тиешләр. Менә шул сыйфат ягына килсәк инде, шикаятләр, шундый мөнәҗәгатьләр булмадымы әле менә шу программага гамәлгә кергәннән бирле? Чыдамлылык ничегрәк? Шуны әйтеп үтәсе килә, безнең министерство сәламәт саклау министрлыгы ул нәрсә белән эксплуатация мәсьәләләрен куласына алалар. Монда битне килеп чыга ике нәрсә. Беренче нәрсә, ничек здание үзен күрсәтә инде за эти годы. И икенче нәрсә, кешеләр канәгать булдымы медицина белән, юкмы? Шул беренче звено буенча инде. Шуңа күрә строительство буенча жалобалар килсә, аны без карыйбыз инде, как министерство строительства. Менә булдымы дип әйтәм. Су ага каяндыр, тагын нәрсәдер аны. Тишек калган. Әйтеп китәсем килә, шушы елларда жалобалар фаплар буенча, бер-ике может булгандыр. Но былай массово вообще нәрсә юк. Потому что әйтеп китәсе килә ул то, что модульная технология, анда все-таки каралган бөтен нәрсәләр дә ул фактически автомобиль инде готовы җыелган. Югары сыйфатлы дип әйтергә була инде димәк, әйме? Современный. Әгәр дә әйтеп тагын берсе бар, әгәр дә мәгәр шушы урында фап, допустим, кирәк булмый икән, кешеләр әзәйде, допустим. Ул фапны бит күчерергә була икенче урынга да. Анса бар. Аннары менә бу фапларны төзүче компанияләр ничек сайлана менә? Монда 44 федераль закон бар, тендер үткәрелә. Шул тендерның ахырында инде килеп чыга җиңүче компания. Безнең бүгенге көндә шушы елларда инде Азнакаевский завод Нефтемаш җиңеп килде инде. Почему җиңеп килде? Потому что аның бар специально заводские мощностьлары, кешеләре бар, оснасткалары бар. Ол бит тендерный документация барысы җыела, требования победителгә. Шуңа күрә җиңеп чыга инде. Ул
Мына шушы елларны уже 5 жылдан артык кетті. Келіп шығайынды единственный генподрядчик жеңіп шыққан тендерларда. Дальше мында келіп шығайынды ол модульдарын завод жиғаш, барбір кімдері оларны на месте жерға тиеш. Привлекаются субподряд организациялар. Олар может быть местный подрядчиклар районнарга, может нефтемаш берге өзінің шык монтажын. Шуңа күрә олар инде шул нефтемаш менен договорды күчәйтеп эшләрен. Татарстанның районнары буенча менә ул бер төрле дәрәҗәдә төзеләме? Аны сәламәтлек саклау министрлыгы әйтәме сезгә? Кайда күпме кирәк икәнен? Ничек билгеләнә ул? Ну, монда аның тәртибе бар. Чтоб кешеләр бергә тиеш программа формалаштыру тәртибе аны шул килеп чыга. Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләренең торак пунктларында төзелгән тиешле объектлар исемлеген формалаштыру тармак министрлыклары буенча килгән. Монда фапларга караганда да ул безнең сәламәтлек саклау министрлыгы килеп чыга инде. Олар шул муниципалитетлардан бергә килеп чыгаралар инде нинди кирәк ФАП, аларның объемнары и шушы сводный информация килеп чыккач инде аларны җибәрәләр комитет местный карары буенча инде специальный карар төзелә проект ул китә согласование межведомственного. Ул карарны инде бөтен министерство сопутствующего кулланып куйгач инде премьер-министр аны утверждает и бюджеттан килеп чыга инде шул акча кирәк булган инде объемы. Менә шул нәрсә буенча инде безнең министерство саклау буенча инде уже бүгенге көндә 19 елның объектлары уже перечень бар инде. Распоряжение безнең Кабминның ул эштә чыгарга тиеш. Шуңа күрә акчалары 45 фап дип әйттем. Шул 18 елдан ким булмый инде. Монда әйтеп китәсе килә самый мәгънәле программа дип аңлатам мен аны. Кеше монда үзе обращаться тоже главаларга и массовый килә обращениялар кешеләрнең шул районның башлыгына менә монда кирәк шулардан килеп чыга инде. Булар обращается саклау министрлыгына и саклау министрлыгы инде сводны җибәрә инде Кабминга. Шуңа күрә әйтергә кирәк, монда кеше үзе формирует, кешенең теләге буенча төзелгән әсәре бу. Шуңа күрә безнең бер районда УФАПлары белән не обделен. Ул действительно халыганы бик яратып ала ул программалар объектларын. Аның ачылары да бик тантаналы үтә. Шундый концертлар белән бөтен халык җыелган да ул кешеләре бер үзенә күрә мотор бәйрәм килеп чыга инде ул. Аның алдагы эшләре дә бик мотор килеп чыга инде. Но шуңа күрә әйтәсе килә тагын бер тапкыр монда жалоба нәрсәләре фактически юк дип әйтергә була. Аның киләчәге алда бар. Ул программалар алда да каралачак, потому что обеспеченность урыннар белән медицина беренче звено министрлыгы сәламәтлек саклау инспекторлары ул әле алда баралачак. Әйтеп китәсе килә тагын бер тапкыр, что безнең ФАПлар ул инде икенче регионнарда тоже кулланыла, Крымда, Осетияда алар бар уже. Получается, безнең Татарстанның примеры Российской Федерацияга тоже бер үзенә күрә күркәм булып тора. Татарстан башлап җибәрде дияргә буламы? Әйе, була. Була. Татарстанның тәҗрибәсен өйрәнеп үзләрендә куллана хәзер, әйме? Именно шулай. Крым дидегез тагын нәрсә? Крым, Южная Осетия, Северная Осетия. Аннан соң безнең шул южный регионнар бик заинтересовались, потому что монда аны җиңел куярга. Аннан соң безнең технология карап, алар үзләре дә эшли башладылар, үзләренең заводларында шул регионнар. И тагын да шул саклау министр Российской Федерации ул программаны тоже кеттеләр уже российский уровеньга. Шуңа күрә ул бөтен регионда барып чыгара башлады. Ну, Татарстан монда инде является барыбер лидером. Табиб амбулаториялары дигән төшенчә дә бар бит әле, әйме? Ул андыйлар кичерәк буламы алар фапларга? Алар зуррак була. Аларның саны? Ну, аларның саны 7 объект бүгенге көндә. Алар барысы инде төзелеп бетелгән. Барысы эшкә кергән уже. 7 объект. 7 объект.
Кайсы районнарда икәнен әйтеп бит алмыйсыз. Ну, мен аны өзім біле алмадым. Олар теге барысы ауыл районнарында. А келесі елға неше объект қаралған? Келесі жылға қазір айтып келем. Так. 9 объект болашақ. Шол амбулатория бойынша енді. Олар фапларға қарағанда зорырақ, площадьлары да, онда уже врачтарда келіп шығайында бір-екі профильный специалистлары, а фаплар все-таки анда первичный звено медицина қызметкерлері ішілген дал көбінше. Но халыққа ең жақын болғаны менің ойламымша фаплар енді. А бұл табип амбулаторияларына көп мақша салынғаны турында yok mu? Соңырақ бере аласыз мы оларды? Соңынан береміз. Ойнас бересің? 2012 жылдан ма? Врачебный амбулатория. Олар тоже да, иә. Олар бірге ашуға айтында. Ярый, рахмет. Тағы нәрсе істей аласыз. Менә бұл программаның оңайлылығы сізніңше, менә ауыл кішісі үшін. Мен өзім тоже қодашам қойшағанда ашуларды, асфальтларын ашқанда. Ол действительно теге ауыл халқы үшін бек теге шатлық енді. Ана бүтін шетте болмай. И келешекте ол тағын да оларға тешінде. Мұнда министерство сақлау, министрлігалар өздерінің программасыларын перспективаға баралар еді. Но даже кішінің теге бармағанда жете, ол қайлы бірға тешпейді. Или башы ауырса, давлениялар, анда көбісі давлениялар мәкелерінде, зорланалар, әбелерінде, бабайлар. Бары-бір керек нәрсе енді ол бек. Халыққа бұларға тиіш бір орын қоя барыға, оларға тиіш түгір шет ауылға барып, көш ауылға жүйе барыға, машиналарында бары-бір уақыт теге мұнда бет бірінші звено сірәмі сақлау объектлар алар бет, анан тағын кешеға бар, мұнда тез обслужителер. Ол халқы шагов доступсы өзінің аяғы білен бары, шол ауылда бұлғаш тез бірінші ердам аланын соң уже медсестра определяет, қоя ана жіберге дальше. Райцентрға ма или Қазанға ма, но фактически ол башта обращается шунда фопқа. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.